Бу егетләр чын мәгънәсендә утны да, суны да кичә. Кулларында автомат, җилкәләрендә 20 килограммнан артык йөк, өсләрендә авыр хәрби кием. Шул килшалар 12 чакрым араны йөгереп бетәргә тиеш. Адым сайын каршылык һәм көтелмәгән сынаулар бер якта граната шартлы, икенчесендә аталар, арттан инструктор куа. Саклана да белергә кирәк, иптәшеңә дә ярдәм итү мөһим. Краб төсендәге билетка ия булу өчен бүген Росгвардиядә хезмәт итүче 55 ир-егет шундый авырлыклар белән очрашты. Держи колючку эту. Сынау узучыларны краб төсендәге билетка ия булган инструкторлар озатып йөри. Раил шуларның берсе. Ул үзе бу катлаулы имтиханны 2014 елда Новосибирскида узган. Иң беренче соответствовать надо. Туры килергә тиеш кеше. Да, туры килергә тиеш, физический подготовка, теоретический подготовка, технический подготовка. Безнең көндәлек эш монда күрсәтелә. Монда барсы бергә инде. Монда барсы бергә, бер көндә. Таулар сулар аша уздылар, менә монысы урман ичендәге сынау. Кыймалар өстеннән йөгереп үтәргә, бүренеләр аша сикереп чыгарга кирәк. Автоматны да күз карасы кебек сакларга. Мы проверяем оружие. Без ахырдан коралны тикшерәбез. Старттан кузгалганда катнашучыга бер патрон белән автомат бирелә. Монда килеп җиткәч, алар коралның төзек булуын исбатлап, атып күрсәтергә тиеш. Егетләр башта үз төбәкләрендә сынау этаплары уза. Аларның тәртипләре дә, әзерлеге дә яхшы. Краб төсендәге билетка ия булу ул иң зур дәрәҗә. Штурмлау өлешенә килеп җиткәндә 55 катнашучыдан нибары 9 егет сафта калды. Краб төсендәге билетка ия булу өчен берничә ел рәттән сынау бирүчеләр дә бар. Вторая попытка. Беренче елны марш-бросокта туктап, сынаудан төшеп калган идем. Бүген биеклектә техник хата ясадым. Киләсе елга 3нче омтылышта барысы да яхшы килеп чыгар дип үмитләнәм. Бирегә Саратов, Ульян өлкәсе, Башкортстан, Түбән Новгород һәм гомумән Илбуй төбәкләреннән килгәннәр. Мондый имтихан ел сайын уза. Әлеге күнеге беренче карашка физик яктан әллә ни зур көч тә таләп итми кебек. Ләкин 12 чакрым марш-бросок үткәннән соң мондый алымнарны башкаруда җиңелләрдән түгел. Һәм әле иң мөһиме, бирдән төшкәч үк менә ширинка чыгып 12 минут дәвамында көндәшкә каршы берлексез сугышырга кирәк. Бары тик шуннан соң гына краб төсендәге билетка ия булырга мөмкин. Монда имтихан бирүчеләрне кызгану юк. Сынауның кагыйдәсе шундый: егылгач сикереп торырга, көрәшне дәвам итәргә кирәк. Нәтиҗәдә бүген иртән стартка чыккан 55 кешенең нибары 4се генә краб төсендәге билетка лаек дип танылды. Аларның икесе Түбән Новгород, берсе Башкортстан, берсе Татарстан егете. Лаеш районыннан Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.